Тагын бер кат исәнмесез, хөрмәтле укучылар, чираттагы дәресебезнең практик өлеше без сезнең белән файдалы эш коэффициенты һәм энергиялар дигән теманы өйрәнүне дәвам итәбез. Һәм менә сезгә беренче мәсьәлә. Массасы 100 кг булган җисем җирдән 10 метр биеклектә тора. Аның җиргә карата күпме потенциаль энергиясе бар? Мәсьәләнең шешелешен сез экраннарда күзәтә аласыз. Димәк, энергия тигез була 100 тапкырланган 10 тапкырланган 10 килеп чыга 10,000 джоуль, ягъни 10 килоджоуль. Бу җисемнең потенциаль энергиясе була. Киләсе мәсьәлә. Мылтыктан атылган пуляның массасы 7,5 грамм һәм тизлеге 600 метр секунд булса, аның кинетик энергиясен исәпләп табыгыз. Мәсьәләнең шешелеше шулай ук экраннарда күрсәтелгән. Димәк, Е тигез була 0,1075 тапкырланган 3600 бүленгән 2. Тигез була 1,135 мегаджоуль. Киләсе мәсьәлә. Механизмнар ярдәмендә 100 кг массалы йөкне 8 см күтәрү өчен 250 ньютон көч куеп, рычагны 40 см озынлыкка тартканнар. Бу механизмның файдалы эш коэффициентын билгеләгез. Мәсьәләнең шешелеше шулай ук экраннарда күрсәтелгән, ягъни 100 кг массалы җисемнең без табабыз авырлык көчен һәм авырлык көчен тапкырлыйбыз 8 см. Сантиметрларны әлбәттә әйләндерәбез метрларга. Килеп чыга безнең башкарылган эш ул була 80 джоуль. Шул ук вакытта тулаем башкарылган эш безнең 250 ньютонның 40 см тапкыр чыгышына тигез. Биредә 40 см шулай ук алабыз метрларда һәм безнең килеп чыга тулы эш 100 джоуль. Шулай итеп, файдалы эш 80 джоуль, ә тулы башкарылган эш 100 джоуль. Һәм файдалы эш коэффициенты 80 бүленгән 100 тигез була 0,8, яисә 80%. Киләсе мәсьәләгә дә күчик. Платинадан һәр секунд саен 40 метр секунд тизлек белән 1 тонна су төшә һәм турбиналарны әйләндерә. Станциянең файдалы эш коэффициенты 85% булса, аның егәрлеге ничәгә тигез? Мәсьәләнең шешелеше белән сез шулай ук экраннардан таныша аласыз. Шулай итеп, без иң беренче чиратта билгелибез суның кинетик энергиясен. Аның массасы 1000 кг. Моны тапкырлыйбыз 40 квадратына һәм бүләбез 2-гә, килеп чыга 800 килоджоуль. Моннан таба алабыз станция башкарган эшне. Моның өчен аның файдалы эш коэффициентын суның кинетик энергиясына тапкырлыйбыз. 0,185 тапкырланган 800 тигез була 680 килоджоуль. Бу нәрсә дигән сүз? Ягъни суның 800 килоджоуль энергиясе бар һәм әлеге энергияның 85% гына файдалы эштә кулланыла. Һәм безнең килеп чыга 680 килоджоуль. Егәрлек ул эшнең вакытка чагыштырмасына тигез. Вакыт безнең биредә баштан ук 1 секунд итеп бирелә. Димәк, безнең егәрлек шулай ук 680 киловатт. Һәм 5нче бирем. Өскә таба ыргытылган тупның кинетик һәм потенциаль энергияләре ничек үзгәрүен сөйләп бирегез.
Шулай итеп, хөрмәтле укучылар, соңгы биремгә дә җавапны таба алгансыздыр дип уйлыйм. Димәк, без тупны өскә таба чигәндә, biz аңа бирәбез кинетик энергияны. Шушы кинетик энергия хисабына ул өскә таба күтәрелә һәм билгеле бер биеклеккә җиткәннән соң туктый. Бу мизгелдә тупның потенциаль энергиясе максималь була, ә инде кинетик энергиясе 0-га тигезләшкән була, чөнки ул бу ноктада туктап тора. Аннан соң безнең туп яңадан җиргә төшә башлый, ягъни аның потенциаль энергиясе яңадан кинетик энергияга үрелә. Һәм инде җиргә төшеп җиткән мизгелдә тупның кинетик энергиясе максималь була, ә инде потенциаль энергиясе биеклеге 0-га якынлашканнан инде 0-га тигез була дип әйтәбез. Шулай итеп, хөрмәтле укучылар, без сезнең белән чираттагы дәресебездә физикада булган энергия, потенциаль энергия, кинетик энергия һәм файдалы эш коэффициенты кебек төшенчәләр белән танышып үттек. Татарча онлайн мәктәптә чыккан физика дәресләре сезгә әйләнә-тирә дөньяны, табигатьне танып белүдә яңа мөмкинлекләр ачкандыр дип өметләнәм. Шул сүзләрне әйтеп инде мин сезнең белән собуллашам. Безнең чираттагы физика дәресе ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр исән-сау булыгыз.